Qozanның күпләп сату базары bu. Товарны алып килеп торалар, сатып алучысы табыла тора. Авыл кибетләреннән килүчеләр күп, шәһәр халкында очратырга була. Бу атнада ыгы-зыгы юк инде диләр. Бөтен кеше алып бетерде, бөтен әйберне алып бетерде. Бездә халык шулай шашына алалар. Аннан соң кая куярга белмиләр әйберне. Аның каравы сатып алучылар һаманда бәяләрне күреп аптырый. 4000 песок, 50 килолык капчык, 1200 килосы 22-24. Булажның 80. Bizim pensiya tiyen arta. Bunda bizning şeker, krupalар, onları kitaminamada bizning un. Skladda barысы da бар, әмінә туз белән шекер сатуда юк. Чөнки булмады да, килергә тиеш. Менә бүген көтәбез поставканы инде. Вот. Килсә инде сата башлыйбыз инде. Соңгы атнада республикада шекер кымын сатып алу күләме 16 тапкырга арткан, сыек май 9, карабыдай 5, тоз 7 тапкырга. Кибетләрдә кай вакыт буш киштәләр була икән, аптырарга кирәкми, ихтыяҗ артты ди авыл хуҗалыгы министры. Безнең иң беренче продукция бетмәсен, шекер дә бетмәсен, ын да бетмәсен, көн сайын мониторинг, бәяне дә мониторинг ясыйбыз. Булган продукция кибеттә бетмәсен дип уышында барабыз. Бәя арттырмыйча булдырамыйлар безнең предприятиеләр. Чөнки кайбер сырье үзе безнең шул ипина алсаң да кайбер ингредиент бар, алар чит илдән кайткан ингредиентлар. Аларны бүген алыштырырга кирәк. Үзе безнең Россиядән да ингредиентларны эзләп таптык дип әйтәсе килә инде. Да шекер бәяләре дә бүген көндә артты. Иске партиялар кайткан шекер, аларның бәяләре артмады. Соңгы партиялар булган шекер, аларның бәяләре артмыйча булмады. Шекергә һәм яшелчәләргә бәя ил буенча арта. Кишер, кәбестә, помидор, бәрәңге, суган, чөгендергә. Чагыштырмача түбән бәяләрне бу атнада башланачак, язгы ярминкәләрдә табып булачак. Алар Казан, Яшелүзән, Ярчаллы һәм Түбән Камада уза. Шекер дә, ын да, крупалар да, бөтен продукция планлаштырылган бәясе безнең кибет бәясеннән елдагыча кимрәк була. Социаль төр продукция җитештерүчеләр белән көн саен киңәшмәләр үткәрелә. Ачыкланганча, республикадагы барлык эшкәртү оешмалары булган бурычларны тулысынча каплауны таләп иткән хатлар алган. Анда яңа чимал хакы 100% түләнгән очракта гына китереләчәк диелгән. Әйтик, ипи пешерү тармагы чыгымнарын алыйк. Төргәкләү бәясе 70, маргарин 65, икмәк катнашмалары 50% арткан. Для решения данной проблемы мы Бу мәсьәләне чишү өчен Казан май комбинаты, Агросила һәм Акбарс холдинглары белән шикәргә һәм сыек майга бәяне ярты елга үзгәртмәскә килештек. Җитештерүдә өзеклекләр булмасын өчен президент резерв фонд булдыру турында карар кабул итте. Хәзер 2 айлык запас булдыру өчен ашлык сатып алу мәсьәләсе хәл ителә. Моннан тыш ипи пешерү тармагына ярдәм итү, бәяләрне кискен арттырмау өчен 300 миллион сум акча тотылачак. Моннан тыш Россиядә 31 августка кадәр ашлыкны читкә чыгаруны тыйдылар. Татарстан үзен терлекчелек продукциясе белән тулысынча тәэмин итә. Бу сезонда яшелчә һәм бәрәңге мәйданнары 10% арттырылачак. Авыл хуҗалыгы оешмаларының читтән кертелгән инкубация йомыркалары токымлы терлекләргә бәйлелеге юк. Крестьян фермерлык һәм шәхси хуҗалыкларга ярдәм чаралары саклана. Ә мини-фермалар төзү һәм нәселле терлек алуга субсидия күләме арттырыла. Запчасть белән проблема юк. Бәя белән продукция беткәч, топливо буенча да без проблем күрмибез. Кредитлар буенча бүген льготный кредитлар кемнең бар иде, о кредитларны шул 5-6% сакланып калынган. Азык-төлек булмаган товарларга килсәк, аларда җитәрлек күләмдә шәхси гигиена һәм көнкүреш химиясе товарларын әлегә күпләп сатып алмыйлар. Цены повысились на стиральный порошок. 11 марттан кир юу порошогы, шәхси гигиена әйберләре, подгузник, теш пастасы һәм щеткаларына бәя артты. Мониторингны районнар биргән мәгълүмат буенча алып барабыз. Әгәр узган көн белән чагыштырганда хаклар арткан икән, башкарма комитет вәкилләре аның сәбәпләре белән кызыксына. Нигезсез арттыру очраклары булганда, мондый хәлне булдырмау чаралары эшче төркем утырышларында карала. Министрлык оешмаларының читтән кертелә торган продукцияга ихтыяҗын күзәтеп тора. Чит илдәге вәкиллекләр белән киңәшмә үткәрәләр. Логистика юлларын үзгәртү мөмкинлекләре карала. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.